вакыты студияда Минлей Сангалиева исәнмесез. Бүгінгі шығарылышының төп темалары. Әлмәттә Құрал арсеналының хужасын тоткарлаганнар. Яңа ел бәйрәменә бүләкләр өләшәләр. Азнакайда узып баручы елга нәтиҗә чыгаралар. Тапшыруыбызны оператив хезмәтләр яңалыкларыннан башлыйбыз. 27 декабрьдә төнге 1 сәгать 13 минутта Яңа Нәдер авылының Зәй урамында урнашкан шәхси йортта янгын чыга. Янгын нәтиҗәсендә 48 квадрат метр мәйданда йорт янып бетә. Зыян күрүчеләр юк. Янгынның сәбәбе ачыклана. Әлмәт полицейскийлары 43 яшьлек иратта кулдан ясалган коралның тулы бер арсеналын, пистолет, винтовка, карабинны тапканнар. Җинаятьчеләрне эзләү хезмәткәрләре иратка оператив мәгълүматны тикшерү өчен килә. Аның нәтиҗәсе сюжетта. Россия Ички эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча идарәсенең җинаятьчеләрне эзләү бүлеге хезмәткәрләре оператив мәгълүматны тикшерү барышында корал арсеналын саклау урынын ачыклаган һәм аның хуҗасын тоткарлаган. Данный предмет они боевые или как? Мы были переделаны боевой. А кем были переделаны? Вами? Нет. А патроны откуда? Патрон я с интернета заказал. С интернета заказал? На свое имя заказал? Да. А когда заказал? Ой, давно уже. Ну сколько это? Год-два? Где-то год. Где-то год назад, да? Тикшерү версиясе буенча 2019 елның февральнән 2022 елның сентябренә кадәр ират тавышсыз ату өчен берничә пистолет, шулай ук төрле калибрлы патроннар ясаган. 43 яшьлек ир кораллы арсеналны саклаучы гына түгел, аны ясаучы да булып чыга. По данному факту возбуждено уголовное дело по признакам состава преступления. Әлеге факт буенча законсыз рәвештә корал сатып алу, башка кешегә тапшыру, сату, саклау, күчереп йөртү, утлы коралны төп өлешләре, сугыш кирәк-яраклары һәм законсыз корал ясау маддәләрендә каралган җинаять составы билгеләре буенча җинаять эше кузгатылды. Кулланылган чара кулга алу. 23 Уголовного кодекса Российской Федерации. Незаконное изготовление оружия. Мера пресечения – арест. Әлмәт районы буенча Россия Ички эшләр министрлыгының матбугат хезмәте материаллары буенча Олия Бәйрәмалова яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Теманы дәвам итәбез. Россия Ички эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча наркотиклар әйләнешен контрольдә тоту бүлеге хезмәткәрләре Әлмәт территориясендә наркотиклар тарату белән шөгыльләнүче бер төркем яшьләр турында мәгълүмат килә. Оператив эзләү чаралары барышында Саратов өлкәсенең Маркс шәһәрендә яшәүче 3 кеше тоткарлана. Аларда синтетик матдә белән төргәкләр табыла. При задержании данный гражданин скинул 3 свертка, которые лежат на земле, на снегу. Мондый төргәкләр арендага алынган фатирны тикшерү барышында да шулай ук тоткарланучылар белән җиһазландырылган яшен урыннарда да табыла. Задержанные пояснили, что нашли в одном из мессенджеров предложение подработки в качестве наркозакладчиков с доходом около 100 тысяч рублей в неделю. Для этого им пришлось приехать в Альметьевск, забрать в указанном месте крупную партию наркотических средств, расфасовать более мелкими партиями и оборудовать тайниковые закладки. Тикшерүчеләр барлыгы 450 граммнан артык мефедрон таба. Моннан тыш, фатирда электрон үлчәүләр, респираторлар, фольга, медицина перчаткалары һәм төрле зурлыктагы полимер пакетлар табыла. Тоткарланучылар бер мессенджерга атнасына 100 000 сумга якын табышлы наркотик куючылар сыйфатында өстәмә эш тәкъдиме табуны аңлата. Моның өчен аларга Әлмәткә килергә, күрсәтелгән урыннарда наркотикларның зур партиясын алырга, кечерәк партиялар белән теркәлергә һәм яшен урыннарга кую бурычы тора. В настоящее время следователями полиции Альметьевска возбуждено уголовное дело по признакам состава преступления, предусмотренную частью 4 статьи 228 прим. 1 Уголовного кодекса Российской Федерации. Производство, сбыт или пересылка наркотических средств, психотропных веществ или их аналогов. В отношении задержанных избрана мера пресечения в виде заключения под стражу. Башка темаларга Ознакайда районның барлык оешма, предприятие һәм учреждениеләре җитәкчеләре катнашында киңәйтелгән киңәшмә узды. Анда узып баручы елда башкарылган эшләргә йомгак ясап, район һәм шәһәрне яңа елга бизәүдә актив катнашучылар бүләкләнде. Тулырак Илмира Шәрифуллинада. 22 ел тамамланып килә. Ул инде җиңел булмады. Шуңа карамастан без инде үзебезнең бөтен максатларыбызга ирештек. Бөтен қойылған бурычларыбызны үтәдек. Мен инде бик тә рәхмәтле барлык Азнакай халкына, җитәкчеләре безгә бик зур рәхмәт. Шулай ук инде олы рәхмәтемне җиткерәм үзебезнең Татнефть җәмгыятенә, аның генераль директорына Маганов Наил Фатишка. Алар инде һәр вакыт безгә ярдәм итеп торалар, шәһәребезгә дә, Актүбәбезгә дә, авылларыбызга да. Олы зур рәхмәтебезне инде үзебезнең президентыбызга,
Рустам Нургалиевичка рәхмәтләребезне җиткерәбез. Менә республикада нинди программалар бар, без инде һәрберсендә катнашабыз һәм Аллага шөкер, менә бик күп эш башкардык быел да. Шын ихластан теләсәң кабул була диләр. Теләкләр чыршысы янында җитәкчеләр укыган хыяллар да бик тиздән чынга ашар. Ел ахырында узган җитәкчеләр катнашындагы киңәшмә чыннан да тылсымлы бәйрәм рухында башланып китте. 2022 ел дәвамында район башкарган күмәк эшләр, мәдәни чаралар, тормышка ашырылган зур программалар хакында фильм караганнан соң, чыршылы сәхнәдә мәдәният артистлары катнашучыларга күңелле чыгышларын тәкъдим иттеләр. Ел дәвамында онлайн форматта узган киңәшмәләрдән соң җитәкчеләр бүген залдан үз фикер теләкләрен дә җиткерделәр. Командная работа, она видна. Здесь и призовые места, и самое главное, как говорится, есть коллектив, есть люди, поэтому, которые, как говорится, поддерживают и наше руководство. Поэтому я хочу поздравить всех с наступающим Новым годом, пожелать здоровья, благополучия, удачи и успехов. Район һәм республикада зур күрсәткечләргә ирешүчеләр, яңа елга мәйданнарны, ишек яны территорияларын бизәүчеләр диплом һәм акчалата премиялар белән бүләкләнде. Барыгызны да якынлашып килүче яңа еллар белән мөбарәк булсын. Бәхетле булыйк барыбызга. Наступающий Новый год! Киләсе яңа ел белән изге теләкләрен катнашучыларга Кыш бабай белән Кар кызы да җиткерде. Güzel очрашулар насыйп итсен. Һәм инде иң теләгәннәремнең берсе сау, сәламәт булырга язсын. Яңа еллар белән сезне. Хөрмәтле дусларым! Илмира Шәрифуллина, Рамил Исламов, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Яңа ел һәркемнең иң яраткан һәм көтеп алган бәйрәмнәрнең берсе. Ветеран инвалидларны тернәкләндерү үзәгендә социаль хезмәт алучыларны якынлашып килүче яңа ел белән кытладылар. Тернәкләндерү үзәгенә килүчеләр өчен мондый очрашулар традициягә әйләнде. Аларның барысында кирәк булу теләге берләштерә. Көннәрен ничек тә булса яктырту өчен мондый чаралар үткәрелә. Ярдәм алучылар үз чиратында игътибар һәм ярдәм сизәләр. Мисал өчен Әлмәттәге Бирлек Азәрбайҗан диаспорасы вәкилләре бүләк җыелмалары әзерләделәр һәм тараттылар. Чын бәйрәм оештырдылар. Большое хотим спасибо сказать Бакиру Фикрат Аджаровичка игелекле йөрәге өчен зур рәхмәт әйтәсе килә. Аңа нык сәламәтлек, һәр нәрсәдә уңышлар, тыныч күк йөзе теләп калабыз. Яңа ел белән. Головой. С Новым годом всех. Бирлек Азәрбайҗан диаспорасы рәисе Фикрат Бакиров та изге теләкләрен җиткерде. Диаспораның эшчәнлеге районда милләтара мөнәсәбәтләрне һәм татулыкны ныгытуда аерым роль уйный. Җәмгыять әгъзалары ярдәмгә мохтаҗ әлмәтлеләргә бик теләп ярдәм итәләр. Хотел бы пожелать в Новом году Яңа елда иң изге теләкләр теләп үтәсе килә. Бәхет, сәламәтлек, шәһәр халкын, пенсионерларыбызны һәм яраткан балаларыбызны котлыйбыз. И наших любимых детей. Игелектә шикләр юк һәм аның өчен иң башта күңелеңнең киң булуы гына кирәк. Яңа ел бәйрәме алдыннан авыр тормыш ситуациясендә калган гаиләләрнең балаларына бүләк ясаучы иганәчеләр әнә шулай ди. Алар белән безнең иҗат төркеме танышып кайтты. Якынлашып килүче яңа ел алдыннан шулай бүләк тарату колабызда озак еллар яшәп килүче күркәм традиция. Күчтәнәш алучылар районның халыкны социаль яклау идарәсендә исәптә торучы гаиләләрнең балалары. Аларга ярдәм күрсәтүне сорау идарәдән колабыз предприятиясе һәм оешмаларга хат белән чыгалар. Идарә начальнигы Рөстәм Гәрәев сүзләренчә, әлегә кадәр бу гозерне кире кагучылар булмаган. Яңа ел алдыннан һәркем ниндидер тылсымга һәм әкияткә ышана һәм аңны зарыгып көтә. Бигрәк тә балалар һәм колабызда балаларның хыялларын тормышка ашырырдай кешеләр булу үзе зур бәхет. Силүзиннәр гаиләсендә 5 бала тәрбияләнә. Икесе 21 мәктәп укучылары, 3-се балалар бакчасына йөри. Барысы да төрле түгәрәкләргә йөриләр. Валерия мисал өчен ирекле көрәш белән шөгыльләнә. Диана биюне сайлаган. Иганәчеләр килгәндә укучылар өйдә, ә кечкенәләр бакчада иде. Чтобы вы росли здоровыми, крепкими девочками. Также ваших братиков, сестричек тоже поздравляют, которые в садике. Вот, чтобы вы росли добрыми, милыми, красивыми, слушались родителей. Әниләр Анастасия сүзләренчә, балалар бик дус, бер-беренә ярдәмләшеп үсә. 5 баланың мәшәкате дә 5 төрле булганга күрә, колабызда тояныр ярдәмчеләре булганга ул рәхмәт белдерә. Соцзащита помогает, все структуры помогают, даже сами садики.
То есть все это помогает и никаких сложностей не возникает. Оларга Әлмәт транспорт идарәсе белгечләре бүләк тапшырды. Идарә коллективы 100-дән артык балага баллы күчтәнәчләр әзерләп өләшеп чыкты. Моннан тыш иганәчеләр башка гаиләләргә дә керде. Араларында инвалид балалар да, опекуннар тәрбиясендә үсүчеләр дә, әтиләре махсус операциягә чакырылган балалар да бар иде. Рәдиф Ангманов, Дамир Корбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінгі менә шулар иде миндә Сәнгалиева һәм монтаж операторы Олия Бейрамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.